Сәлеметсез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Төрле төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребез ничек яши, аларны нәрсә кызыксындыра, ниләр борчый? Бу сорауларга җавап татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада. Мәскәүдә татар галимнәре китабы дөнья күрде. Хурлык прям менә татар кешесен, татар ученыйларына. Төмән өлкәсендә Искер җыен конференциясе. Шушы үзебезнең борынгы искер җирләренә килеп басканыбызга 18 елда үтеп китте. Шамил Шайдуллин истәлегенә багышланган «Мин исән» күргәзмәсе. Аның иҗаты һәр татар кеше турында, милли турында, татар халык турында. Умарта тоту устасы Мәхмүд Хайбрахманов белән таныштырырбыз. Улыгая башлагач, авыл салкындыра башлады. Авылга кайтып, ибетереп, умарталык ачып бәрдем инде. Тапшыруыбызны тарихи ватан белән төгәлләрбез. Аң, дин, гүзәллек һәм мәхәббәт ди Сергей Билима. Бу сүзләр безнең киләсе видеоязма геройларын тулысынча тасвирлый. Мәскәүдә татар галимнәре дип исемләнгән өр-яңа китап дөнья күрде. Шәхесләрнең һәрберсе татар халкының горурлыгы. Милләтебезнең танылган галимнәре, мәгариф хезмәткәрләренең исемнәрен барысында шушы китап битләрендә очратырга мөмкин. Тулырак киләсе видеоязмада. Әлеге китап геройлары илебезнең төрле почмакларында туган. Кайсы берләре галим булып Мәскәүдә танылган, кемдер фәнни дәрәҗәсе булмаса да, җитди зур проектлар җитәкчесе дәрәҗәсенә күтәрелгән. Татар галимнәре хезмәтенең авторлары бу шәхесләрнең һәр кайсысы турында мәгълүматны җентекләп җыган. Кемнең интернетта булды, кемнең инде интервью телефондан алдым, инде карт кешеләр, инде яшьлек кешеләр. Кемнеңдер мин фотографияларын үземнең төшергән кичкенә чактамы, инде студент вакытында да бездә инде идә утырганда, кунакта булганда аларның да фотографияларын алдым. Илдар әфәнде гаиләсендә мәгариф һәм фәнгә һәр вакыт зур игътибар бирелгән. Шуңа күрә бу темага китап бастыру аның өчен бик әһәмиятле эшкә үрелде. 18нче гасырдан башлап илебезнең игелеге өчен хезмәт куйган галимнәрнең биографияларын бастыруны агымдагы елга планлаштыру очраклы түгел. 2022 ел Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган. Здесь представлены наши известные медики, всем известные. Акчурин Ринат Сулейманович. Бу шәхесләрнең һәр кайсысы турында аерым бер китап, нәфис һәм документаль фильм төшерергә була. Алар моңа лаек. Әлеге хезмәт тә яшь буын өчен зур әһәмияткә ия. Чөнки шушы бер китап эчендә милләтебезнең 121 күренекле фән эшлеклеләре турындагы мәгълүмат җыелган. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә татар галимнәре китабын тәкъдим итү кичәсенә Гүзәл Ибраһимова да килде. Аның ире күренекле галим, физик, атомчы, яңа басма геройларыннан берсе Марат Ибраһимов. Хурлык прям менә татар кешесен, татар ученыйларына. Менә безнең шундый яхшы, шундый акыллы кешеләр булган. Китап 367 биттән тора. Бу Россиянең һәм Татарстан Республикасының тарихы. Шунда ук бүгенге көндә дә илебезнең мөһим мәсьәләләренә үз өлешләрен керткән замандашларыбыз исемнәрен дә очратырга була. Надо сказать, что сейчас количество татарских ученых, которые, с высокими этими квалификационными качествами, академики, члены КОРы, профессора, их увеличилось, сильно выросло вообще. Я поэтому говорю, что татарский народ переживает ренессанс. Китапның тиражы 500 дәнә. 2 хезмәт авторлар тарафыннан Яңа гасыр каналының Мәскәү филиалы һәм башкаланың татар мәдәни үзәге китапханәләренә тапшырылды. Олия Садыкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Төмән өлкәсенең Тубыл шәһәреннән 19 чакрым ераклыкта Иртыш елгасы буенда 15-16 гасырларда Сибир халыкларының хәрби ныгытмасы булуы мәгълүм. Искер шәһәре 15 гасыр ахырында Сибир ханлыгының башкаласы була. 1582 елда шәһәрне 20 гаскәр басып ала. Шәһәр талана һәм еллар узу белән тулысынча диярлек җимерелә. Ул урынның күп өлеше су астында кала. Шулай итеп, Искер дә, аның урыны да юкка чыга. Әмма буыннар аша килгән хәтер җуелмый.
Соңгы елларда Төмән өлкәсенең татар оешмалары Искер шәһәре урнашкан тирәлекне тарихи һәйкәл рәвешендә саклап калу турында тәкъдим белән чыгалар. Менә инде 10 елдан артык Искер тарихын торгызучы, избатлаучы фәнни-гамәли конференция уза. 16 гасырда бу дәүләт чәчәк аткан, аның чикләре Уралдан ерак көнчыгышка кадәр җәелгән. Бүгенге көндә Урта гасыр дәүләтнең башкаласы табигый һәйкәл Искер озак еллар дәвамында иртыш суы белән юылып, җимерелүгә дучар ителгән. Шушы үзебезнең борынгы изге Искер җирләренә килеп басканыбызга 18 елда үтеп китте. Булай бөтенләй әйткәндә 22 ел шушы Искернеңке эше буенча эшләгәнебез. Коры-коралардан башлаган идек, шөкер Аллага. Бүген менә балгып торган айларыбызны күрәбез, мәчетләребезне күрәбез. Үзебезнең шушы түккән көчләребезне шушы җирләребездә, бабаларыбызның нәселләрен күтәргән эшләребездә, алткы көннәребезне дә күрәбез. Максат Искер тарихи мемориаль комплексын Татарстанның Болгар, Бакча сарайының Хан сарае кебек туристларны җәлеп итү үзәгенә әверелдерү. Безгә Искерне аякка торгызуның мәсьәләсе ул бер юлы бу этнотуризм. Этнотуризм булмаса ул Искер читтә торып калачак. Искер җыен фестивале туристларның игътибарын Себер татарларының тарихи урыннарына юнәлдерә. Концерт программасының тыш кунаклар өчен спорт ярышлары, милли халык уеннары оештырылган. Тарих белән кызыксына торган кешеләр Искер музеена керә алды. Анда Искер тирәләрендә табылган артефактлар саклана. Мин монда беренче тапкыр Себер җирендә Луиза ханым шул хәтле оештырган, шул хәтле күтәренке рухта бөтен татарларны берләштерүче шундый җыен булды. Бик күңелле, бик рәхмәт, шундый рухланып, горурланып, үзебезнең татар халкына. Һәр елның Себер татарларының халыкара тарихи мәдәни фестивале Искер җыен Себер ханлыгының элекеге башкаласы урнашкан җирлектә уза. Шара Россиянең төрле почмакларыннан һәм якын чит илләрдән килгән кешеләрне җыя. Чынлап та безнең халык тирәнле тарихлы халык, көчле халык, матур халык. Кучум хан дирмәсе янында аерым бер шәһәрчек булдырганнар. Милли татар йортларында кунакларны Себер татар ашлары белән сыйладылар. Ата-бабаларыбызның көнгүреше белән таныштырдылар. Татар җырларына һәм Себер татарларының тыпырдап биюләренә өйрәттеләр. Тубал районы вәкилләре фестивальгә борынгы станокларын алып килде. Шушы җайланма ярдәмендә аларның ата-бабалары җиләк һәм ырлык өчен чипта көпчеклар үргәннәр. Теләгән һәр кеше бу эштә үзен сынап карый алды. Липовая кора месяц назад заготавливали. Ее надо сначала отделять от дерева, а потом в воду положить на месяц. Карина Хабарова фестиваль кунакларын үзенең чыгышы белән шаккатырды. Себер хан бикәсе сүзгә кыяфәтенә кереп, ул кылычлар белән бию әзерләде. Тамашачылар назлы кызның салкын корал белән оста эш итүенә карап, сокланып утырды. Один человек показал пару движений и сказал: "Давай научу". Ну и все так и закрутилось. Я решила новые движения какие-то найти. И по видеоурокам уже училась сама. Искердә очрашулар очраклы гына урында узмый. Кучум шәһәрлеге тарихи мемориаль комплексы Себер ханлыгының борынгы башкаласы янында урнашкан. Төзелмәләр арасында хуҗалык, административ биналар, планда ашхана, кунакхана, мәдрәсә. Мәчет соңгы елларның эш нәтиҗәсе. Быелгы очрашуда катнашучылар биредә беренче тапкыр намаз укый алды. Гыйбадәтхана проектның бер өлеше. Ул борынгы Себер шәһәре Себер ханлыгының башкаласы Искер истәлегенә төзелгән. Диана Бигмуллина, София Хайруллина, Рустам Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Шамил Шайдуллин истәлегенә багышланган «Мин исән» күргәзмәсе. Аның иҗаты һәр татар кеше турында, милли турында, татар халык турында. Умарта тоту устасы Мәхмүд Хайбрахманов белән таныштырырбыз. Яшьлек үткәч, улыгая башлагач, авыл салкындыра башлады.
Авылга кайтып, ибетереп, умарталык ачып бердим инде. Тапшыруыбызны тарихи ватан белән төгәлләрбез. Мин исән. Хәзинә милли сәнгать галереясында шундый исемдәге күргәзмә ачылды. Ул Россиянең атказанган Татарстан Республикасының халык рәссамы Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе Шамил Шәйдуллин истәлегенә багышланган. Күргәзмәдә 35 иҗат эше. Барысы да милли рух белән сугарылган. Сүз Эльвира Хөснетдиновага. Ул аз сүзле тиз генә ачылып китми, тыйнак иде. Әмма картиналарына карасаң, андагы эмоция, хисләр ташкынына шаккатасың. Соңгы тапкыр без Шамил Шәйдуллин белән 2021 елның җәендә Казанның Заманча сәнгать галереясында очраштык. Вафатына 1 ай калган булган. 3 катны тутырып, Ныкта дигән шәхси күргәзмә оештырды. Ул рәссамның соңгы ныктасы булган икән. На данном этапе я даже счастлив иногда, что я все-таки смог преодолеть внутри себя, самого себя найти и осознать это вот в этом пространстве. Милли темаларга яңадан кайтасы, замандашларының, туганнарының портретларына алынасы килүе турында әйткән булган. Тик тормышка ашмый кала. Гомумән, милләт темасы Шамил Шәйдуллин өчен аеруча мөһим. Татар сәнгатен дөнья киңлегенә чыгарырга телим дип еш кабатлы иде ул. Аның иҗаты һәр татар кеше турында, милли турында, татар халык турында, безнең шигырьләр турында, Тукай һәм Җәлил дә бар, ул китапларда ясаган, оформлять итте. Әти ул бик җимшак кеше булды. Ул в то же время твердый насчет своего творчества. Ул кешеләрне, халкын ярата иде. Шуңа да аның истәлегенә оештырылган Мин исән күргәзмәсендә бик күп йөзләр, милләтебезнең аналары, татар балаларын күрәбез. Сабан туе бәйрәмен Шамил Шәйдуллин хәтле төрле итеп ясаган кеше юктыр мөгаен. Шулай да бу эшләрнең һәрберсендә аның авылы, якташлары чалымлана. Сельская жизнь для меня это особая жизнь. И потом жизнь особой порядочности и чистоты, где ничего лишнего нет. И, наверное, я вот это сумел как-то оценить, будучи еще молодым. Во-первых, у него национальное искусство. Но такое национальное искусство, оно, в общем-то, европейское. Оно европейское, даже такое всемирное, знаете. В то же время, в каждой его работе ты ощущаешь, что это татарский художник, вот каким-то колоритом, какими-то линиями он всегда показывал, что это татарский художник, наш национальный художник. Человек был исключительной честью. В том плане, что в нем не было ни капли вот фальши. Вообще, он настолько был искренен в своих вообще вот картинах. Я видела впервые в своей жизни такого человека, чтобы он вот так самозабвенно страдал и болел за свой народ. Это правда. Я вначале думала, что когда вот он говорил про это все, про татарский народ, про татарскую живопись, я еще даже шутила, говорю: Шамиль, ну ты же не на трибуне. А он, оказывается, искренний. И вот на протяжении 43 лет, сколько мы прожили с ним, он постоянно говорил именно об этом. Ул портретта, пейзажда, натюрморт һәм тематик картиналар остасы. Аның һәр рәсемен җентекләп өйрәнергә мөмкин. Һәр нечкәлеккә игътибар итәргә кирәк. Күп кенә эшләренең сирен вакыт узу белән генә аңлыйсың. Вообще мастерской битендә аның беренче ие иде. Икенче ие это квартира, а беренче ие аның мастерской. Ул только шунда гына ул работал. Вообще вот если о нем рассказывать, настолько интересно можно рассказывать. Он сидел иногда, утра иде, көннәр буе мин сначала элек минарга әйтәйдем. Син нәрсә утырасың инде? Мин аннан гына аңладым. Ул энергии җыеп утыра иде. Аннан соң ул сразу брал холст
Именно шул на одном дыхании раз-раз. Ул менә чәчәкләрне, пейзажларны бер кайчанда 2 көн эшләмәде. Беренче менә на одном дыхании алайды мастихин белән тиз-тиз Иванов килеп чыга. Академияда укыды, миндән алдарак бер укытучы безнең Елисей Елисеевич Моисеенко. Аның артыннан кая кирсәм дә менә мастерскую Моисеенко мин закламый кирдем, эләктем. И сразу же Моисеенко это Шамиль Сайдуллин Татарстанны беләм ди. Аның аркылы. Ул бик җиңел кеше иде. Он сам думал о своем творчестве, о своем будущем и о будущем Татарстана, это точно. Он всегда говорил о будущем Татарстана, о художниках Татарстана, о том, что будет впереди у художников Татарстана. И как бы ему хотелось, что вот эта вот смена поколений прошла как можно безболезненнее. Аның исеме татар дөньясында иң танылган 10 рәссам арасында. Хәзер Шамил Шайдуллинның исемен мәңгеләштерү зарур. Рәссамның фәлсәфи хезмәтләрен дә бастырып чыгарырга кирәк. Якыннары аның исемендәге фонд оештырырга ниятли. Мы еще к рукописям не притрагивались. Я знаю, у него 20 папок. Их надо изучать. И, безусловно, я думаю, что мы будем издавать их потихоньку. Как уж вот получится. Потом есть ведь картины вот в мастерской, которые сейчас вот пока хранятся. Они, я уже сказала, 1114 картин, живописи, графики и вот рисунков. Это мастерской пока вот, это не считая музейных работ. То есть их еще нужно. Люди, которые есть картины, которые люди вообще не видели, никто еще. Конечно, мы будем их оформлять и будем, Алла берса, пока вот сколько я жива. Исеме искә алынганда, хезмәтләре онытылмаганда кеше күңелләрдә яшәвен дәвам итә. Татарстанның халык рәссамы, милләтебезне дөньяга танытучыларның берсе булган Шамил Шайдуллин да моңа лаек. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Урманнарга кирсәм, хайран калам яшь имәннең бөгелгәненә. Әлеге җыр юллары Башкортстанның Әлшәй районы Түбән Әүрүс авылы янында урнашкан урманга да туры киләдер. Гәрчә сүз имән агачлары турында түгел, умартачы Мәхмүд Хайбрахманов турында. Милләттәшебезнең урман уртасында урнашкан умарталыгына кунакка авыл халкы гына түгел, туристлар да килә. Алар рәтендә шулай ук хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова да булып кайтты. Түбән Әүрүс авылы янында имәнлек дип аталган урман урнашкан. Әлбәттә, биредә горур имәннәр үсеп утыра, ләкин шул ук вакытта алар арасында алмагач, юка һәм хәтта каштан агачын да күрергә була. Шулай ук туристлар өчен дә кызыклы объектлар бар. Әйтик, алар арасында Мәхмүд Хайбрахмановның зур умарталыгы. Умартачылык татар халкында гомер-гомергә нәселдән килә торган шөгыль. Әлшәй районының Түбән Әүрүс авылында яшәүче Мәхмүд Хайбрахмановның да бу мавыгуы балачактан башлана. Узак еллар Уфа шәһәрендә яшәп автобус шоферы булып эшләгән Мәхмүд әфәнденең күңеле һәрвакыт туган ягына, яраткан шөгыленә тартыла. Яшьлек үткәч, улыгая башлагач, авыл сагындыра башлады. Авылга кайтып, ибетереп, моны умарталык ачып бердем инде. Яраткан эшкә күңелне салып башкаргач, авырлыгы әллә ни сизелми ди Мәхмүд Хайбрахманов. Бүген бу аның өчен һөнәр генә түгел, тормыш рәвеше. Тазарттым мен бу җирне. Төпләр нителгәнне без тазартып, порядокка китереп, монда инде шушы лесничество белән сөйләшеп, тазартып монда китердем. Тегендәгесен инде основном анда мен аренда калдым 49 елга. Урман эчендә тыныч, урман ограждение. Ачыклыкта Шит кыртларына паза итә. Ниләргә? Шуннан соң авылда да кыртлар була бит инде. Взлетный полоса килеп чыга безнең Медозорга кыртлар очканда, минекене толарга туры килә. Ограждение кирәк. Милләттәшебез сөйләвенчә, умартачының эше җәен дә, кышын да җитәрлек. Бал чыгарудан тыш, оста куллы Хайбрахманов умарталарны да юка агачыннан үзе ясый. Бал кортларын саклар өчен дә төрле сулар уйлап таба, белемен даими рәвештә камилләштереп тора. Төрле дару сыртып караган тормышкадан. Великий воин, бесполезно бар керәләр. Мен тотында аны улытник видим да, савыт су салам да шунда су аша үтәлмиләр кырмыскалар. Только шушы выгода карадым. Дарудан бесполезно. Әлшәй урманы эчендә үзенчәлекле утрау күрер өчен Мәхмүд Хайбрахмановның туганнары һәм дуслары кайтырга ашыга. Алар да буш кул белән кайтмый.
Агачлар да алып кайткалайм. Рассады сажынсылар Махмутка менә каштан, рябинник, горис дигәннеләр шундый матур-матур кустарниклар чәчкә ататырган. Күңелле бит инде менә умарталар үсә, агачлар үсә. И шул чәчкә ататырган кустарниклар менә чәчкә атып җибәрә, нык күңелле. Авылда ханчы елдыр тора инде. Кайтып менә шулай итеп без кайтып имында иптәшләрне алып киләбез менә и как мөгҗизә алар өчен шәһәр кеше кайткан кешегә мөгҗизә. Барыгалы пасека, карыгалы кунакка киләләр, ниләргә киләләр. Менә шулай юкәдән кровать була умарта өстендә. Шушы кровать өстендә шушы специально жесткий токта кирәк иделәр. Әлеге вакытта Мәхмүт Хәйбрахманов умарта кортлары ярдәмендә дәвалану өчен махсус өй, апидомик эшләү белән мәшгуль. Киләчәктә биредә кунакка килүче туристлар өчен ял итү һәм сауыктыру урыны булыр дигән өметтә кала ул. Башкортстанның Әлшәй районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүенең 1100 еллыгына багышланган тарихи ватан сәхифәсендә 20нчы гасыр башында мөселманнар, аеруча татарлар тормышы хакында сөйләүебезне дәвам итәбез. 1917 елның июлендә Казанда Бөтен Россия мусульман руханиларының икенче, ә Бөтен Россия мусульман гаскәриләренең беренче корылтайлары уза. Бөтен Россия мусульман руханилары дини оешмалар турында хатын-кызлар хукукы мәсьәләсе һәм башка сорауларны күтәрә. Хатын-кызлар хукукына кагылышлы мәсьәлә тикшерелгәндә зур бәхәс куба. Бәхәскә сылтау булып мөфтият тарафыннан хатын-кызларның хукукы һәм бурычлары турында әзерләгән аңлатма тора. Реакцион руханилар катгый рәвештә хатын-кызларның ирләр белән тигез хукуклары булуына каршы чыга. Мәсьәләгә ачыклык кертү өчен мөфти Галимҗан Баруди катнашында хатын-кызлар вәкилләре белән киңәшмә уздырыла һәм килешүгә ирешелә. Бөтен Россия мөселман гаскәриләренең беренче корылтаенда да күп кенә карарлар кабул ителә. Тылдагы гарнизоннарда гарнизон мөселман хәрби комитетларын, фронтларда армия һәм дивизия мөселман хәрби комитетларын оештырырга, урыннарда армия берәмлекләрен халык милициясе дип үзгәртергә яки милли гаскәри берәмлек итәргә, кичекмәстән милли гаскәри берәмлекләрне оештыруга керешергә, учредительләр җыенына делегатлар сайлауларда актив катнашырга, фәкать мөселман социалистик оешмалары һәм төркемнәре белән блоклар төзергә, милли социалистик блоклар оештыруга әһәмият бирергә, мөселман хатын-кызларын сәясәттә һәм тормыш-көнкүрештә ирад белән тигез хукуклы санарга. Делегатлар җирдән файдалану мәсьәләсендә түбәндәге карарлар кабул итәләр. Аграр секторга караган җирләр халык карамагына күмәк куллану өчен түләүсез тапшырылырга, хусусый милек булмаска, җирдән файдаланудан алынган өстәмә югары керем җәмәгать эшчәнлегенә һәм мәгариф мәдәният ихтыяҗларын канәгатьләндерүгә тотылырга, учредительләр җыены кабул итәргә, аңа кадәр Бөтен Россия крестьяннары съездында кабул ителгән карарлар гамәлдә булырга тиеш. Делегатлар Керенский җитәкчелегендәге министрлар кабинетының милли сәясәтен гаепләп чыгалар, мөселман халыклары өчен тулы хукуклы мөхтәрият бирелүен таләп итәләр. Корылтайда 67 кешедән торырга тиешле хәрби шура оештырыла. Безнең Тавыш гәҗитен нәшер итү турында карар кабул ителә. Тапшыруыбызны Әхмәт Рәшид шигырь юллары белән төгәллибез. Ихластан булса намазлар, шифасы тияр җанга. Раббым җәннәт насыйп итсен, бар мөэмин мөселманга. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең белән сау булашабыз, исән-имин яшәгез.